Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli televizor qarovchilar, efirda fikir topshiruvi. Biz әлеге studiyada o'zimizga ko'rkam fikrdoshlar izlaymiz. Ikki shaxs ham ikki fikr. Natijasi topshiruv davomida belgili bo'lar, inshaalloh. Bugungi topshiruvda qatnashganlar dunyo fikrini taqdim etdi. Birinchi tatar blogeri Tatar Malay, Rinat Aliahmatov. Xayrli kun Rinat. Isamisiz? Dini fikrni taqdim etdi. Topshiruvimizning doimiy diniy eksperti, markazimizning Rustam Mashit imom xatibi Ismoil Hazrat Bikkinin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh Hazrat. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Biz endi topshiruvimizni hurmatli fikrdoshlar, odigina so'rovdan boshlarga ko'nikkanmiz. Kayflaringiz nechik? Rinat. Oy, kayflar bek shap, Allohga shukr. Mana ishdan vaqt topib qaytdim sizga. Alloqchon siz topshiruvga kelasiz kelgan edi. Nihoyat mana hozir shap diskussiya olib borashaqmiz. Rahmat chaqirganingizga. Rahmat Rinat. Sizni da ko'ribizga bek shodmiz. Hurmatli hazratimiz, sizda kayflar nechik? Allohga shukr, sog' salomat. Rahmat. Mana shunday qisqagina javob bizning hazratimizda ko'z timasin. Rahmat Rinat, rahmat hazrat. Shu Allohga shukr, alhamdulillah degan nuqtada topshiruvimizni tavga tanishuv ilishini oyoq bosing hali. Tanishuv ilishini boshlab jibaramiz. Hurmatli fikrdoshlar, tanishuv ilishi bulayroq boshqarila. Hurmatli fikrdosh yanasha o'tirgan fikrdoshining ish tarmog'ini o'z fikrini bildirib ketarga tegish. Hurmatli Rinat, yanashangda tanilgan hazratimiz Ismoil Hazrat Bikkinin o'tira. Dinga munosabatim bugungi kunda nindi ekan? Javob berib ketmasinmi? Meni kichkinadan dinni yaratırga o'stirdilar, ham dinni yaratib o'stirdilar. Bizning abi babalarimiz da ikki yoqdan shulay bizning туганнар арасында din tutuşlar бар aymi. Шуңа карамастан бик фанатичный түгел, теге өстән генә матур итеп кенә динне яратып кына, теге каты итеп өндәмичә генә шулай итеп үстерделәр. Шуңа күрә без төрле бөтен бәйрәмнәрдә катнашабыз. Минем өчен ул дин бәйрәмнәре зур бәйрәм, беренче бәйрәмнәрдән берсе. Менә шулай матур итеп һаман да яшәп ятабыз. Дин инде безнең өчен мөселманнарга, мин татар булума, ничек дип, менә икесе бергә янәшә баралар. Шулай матур итеп яратып яшәп ятабыз. Аңлашылды. Хөрмәтле хәзрәтебез, янәшәдә беренче татар блогеры Татар Малай утыра. Блогерлык эшчәнлегенә мөнәсәбәте ничек икән хәзрәтебезнең, җавап биреп китмәсезме? Әлбәттә безнең дини яктан да дини блогерлар бар. Безнең милләттәшләре, безнең татар егетләре, кызларының блогер эшлекләре бар. Һәм дә без бу мәсьәләгә әлбәттә шатлыкта, чөнки алар безнең милләтебезнең телен, милләтебезнең булдыклыгын интернет сәхифәләрендә ачыклыйлар. Һәм дә аларны меңәрләгән миллионлаган халык күрә. Хәзерге вакытта без күрәбез, диндә, телдә ул мәчет белән мәктәп эчендә генә яшерелми, анда гына өйрәнелми. Күп кенә вакытта кешеләр аны үзенең телефон җиһазларындан, компьютерлардан карыйлар бит. Һәм дә шушындый блогерлар булу, кайсылары безнең татар тормышын күрсәтү, гаилә мөнәсәбәтләрен, авыл табигатькә карата мәхәббәтне үстерү, аны күркәмлеген күрүгә өйрәтү, без аны һичшиксез хуплап кына торабыз. Рәхмәт хәзрәт, рәхмәт Ринат. Танышыбызды хәзер акырын тапшырубызның төбелешенә фикерләшүгә күчегәл. Фикерләшү илешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле Исмәгыйль хәзрәт, хөрмәтле Ринат, бүгенге тапшыруга тема итеп яхшылык темасын алдым. Дөньяны яшәтә торган тема инде бу. Дөресен генә әйткәндә, һәм беренче сорауны мөмкин булса мәшһүр шагыйребез Роберт ага Миңнуллинның сүзләреннән башлап җибәрер идем. Яшәү безгә авыр булыр иде яхшылыктан башка. Шуңа күрә яхшылыкны эшлик без үзебез башта. Яхшылык эшләргә җиңелме? Ринат, күңелендә әзер булу кирәк бит әле ул яхшылыкны эшләү өчен, ниме? Бик дөрес. Менә бер әйбер сөйлисем килә сезгә, әйме. Мин үз заманында бик күп эшләдем, әйме. Һәм соңгы эштә миңа Максим Александрович әйтте: "Ринат, менә барысын да яратасың, барысына тыңлыйсың, барысына эшлисең, но яхшы кеше дигән профессия юк." Шулай дип әйтте дә, шуннан соң мин уйлана башладым. Ничек инде юкмы икән, менә юк ди андый профессия. Ничәмә еллар узгач, менә блогер булгач, аңа әйтәсем килә. Менә яхшы профессия бар, ул блогер. Ләкин ул бөтен блогерларга килешмәйме? Мәсәлән, мин үземне яхшы блогер, яхшы кеше дип әйтәсем килә. Яхшылык, менә мәсәлән,
кешене күмгәндән әйме без бит аның яхшылыгын да искә төшәбез. Шуңа күрә яхшылыкны күбрәк эшләргә кирәк. Аны күбрәк искә алыр өчен үлгәндә генә түгел, исән булганда да әйме. Яхшылык минем өчен тормышта менә темасы бик шәп. Мин хәтта үзенең киңәшләрне биргәндә дә кешеләргә гел әйтәм, яхшылыктан башлагыз. Бар шундай бер менә син яхшылыкны эшләдең, китә менә шулай җипләр кебек. Аннан соң син дә искә төшәрләр. 9 ел элек блогерлыкны башладым. Хәзер дә кайбер кешеләр киләр, менә син килдең әйме, менә теге чакта шу сүзләрен әйткән идең, рәхмәт, менә булышты дип. Минем өчен ул зур байлык, минем өчен менә шул яхшылык була инде. Менә үз үзең булып калырга, яхшы булырга, башка кешеләргә яхшы булырга. Рәхмәт, Ринат, белдергән җавабың өчен. Хөрмәтле хәзрәтебез, яхшылык эшләргә җиңелме ул? Өйрәтеп китмәсезме? Минем фикеремчә генә түгел, ул диннең фикере. Яхшылыкны эшләргә җиңел. Чөнки Алла Субхану Тәгалә бу дөньяда һәрбер кешегә бирә шундый бер фитри иман ярмасы. Һәрбер бала, һәрбер өлкән кеше аның күңелендә бар изгелеккә, яхшылыкка күңел ятуы. Хәтта кеше кемгә дә булса зарар кылып йөрсә дә, ул үзенең гаиләсенә яхшылыкны тели, уңайлыкны тели. Һәм дә Алла Субхану Тәгалә дә Куръан-ы Кәримдә Рахман сүрәсендә әйтә: "Ва вадa'ал мизан", бу дөньяда мизанны мин куйдым ди. Теге яхшылык белән яманлык мизанын. Хәтта хайван да аны бер сыйпап ягымлы сүз әйтеп куйсаң, ул аны сизә. Әгәр дә аны шелтә күрсәтсәң, ул аның авырлыгын сизә. Мәчедә өстәл өстендән бер ит кисәген урласа, үзенең кимчелеген ул таный. Хәтта мәдрәсә бетермәсә дә, аңар беркем дә изгелек белән яманлыкны өйрәтмәде. Шуңар да бу дөньяда һәрбер кеше ул яхшылыкны күрә, хис итә, һәм дә Аллаһ Тәгалә алдан язып куйды, аңар бер шундый бер нокта бир фитри иман, яхшылыкка яташлык. Һәм дә әлбәттә күп вакытта изгелек бер-беребезгә үтәү җәмгыятькә карата, Аллаһка карата, үзеңә карата ул күп вакытта бушлый була. Аның биясе юк. Һәм дә аның киресенчә үзеңә кайта җылылыгы, һәм дә кешеләрдән кайта син рәхмәте. Менә шуның белән бу дөньяда изгелекне эшләргә җиңеләя. Киресенчә хәтта без уйласак, кайбер вакытны бу дөньяда яманлык, ничәсе кырыслык, катылык, сүгенү теге ялтырап торса да шикелле. Ләкин дә ул күп вакытны нигә безгә күренә, чөнки ул безгә гадәти мәсьәлә түгел. Әшәкелек ул безгә гадәти түгел, шуңар без аны күрәбез җәмгыять эчендә. Шул ук вакытта урамда күрәбез исерек кешене, җинаятьчене шул ук вакытта күрәбез, чөнки ул безгә гадәти түгел. Кимчелекне эшләр өчен әлбәттә нинди булса бер кеше үзенең эшендә кара кешене башта тупларга тиеш. Булмаган кешене тупларга тиеш. Шуңар да изге эш, яхшылык, мәрхәмәтлек ул һәр вакытны кешегә үтәргә җиңел, кимчелекне, зарарны үтәргә ул һәр вакытны кешедән таләп итә, нинди булса бер кара кешене аны бит пәйда итәргә кирәк. Рәхмәт, хәзрәт. Бик кызык булды. Яхшылык җирдә ятмый дигән әйтем бар безнең халкыбызда. Ринат, кылган яхшылыклар кешенең үзенә әйләнеп кайтамы? Туйганың бармы? Әйләнеп кайта. Менә мисаллар бик күп. Кызык итеп бер мисал гына сөйлим әле. Менә мин шул блогерлык яктан әйтәмен димме. Мамадыш районында булгап торам, машина туктатам әйме. Сторис куйдым. Менә килеп алыгыз әле. Шо бер малай килде, алып китте. Шунда 40 минут бардык, 40 минут içindә менә минем дә блогер буласым килә дәйме. 7 ел узды, ул да хәзер блогер. Менә шул бер бару, менә бер күрешү, аңа да зур тәрҗеш бирде блогер булырга әйме. Хәзер дә аралашабыз, хәзер дә без якын дуслар. Мондый мисаллар бик күп. Менә бит Шылбыр турында әйтеп киткән идем. Ул менә Шылбыр башка кешегә китми, ул синә кире әйләнеп кайта. Бумеранг законы диләр Авропада. Мин аңа ышанам, бумеранг законы әйме. Аннан соң менә хәзрәт тә бик дөрес әйтте. Син кешегә яхшылык эшләгәндә, мин аны мәсәлән энергия алам. Миңа бүләк итәргә дә җайлырак бүләк алганчы, мин аннан энергия алам, әйме. Менә миңа җиңел булып, мин менә чиктер байып китәм, менә миңа көч бирә ул, әйме. Энергиям арта. Аннан соң башка кешеләрдә дә әйтәм, менә шулай эшләгез. Минем бер теория бар.
кешегә яхшылык эшләгәндә син аннан начар дип әйтмим, син аннан яхшылык көтмә дип. Просто син аны чын күңелдән яса. Теге яхшы ясадым, ул да миңа ясар дип аннан түгел. Ул кайтачак икенче кешедән, икенче җирдән. Менә үзең ашык бул, үзең яхшылык эшлә. Менә шулай. Минем фикер шундый. Менә ул бар әйләнеп кайтачак. Рәхмәт, Ринат. Хөрмәтле дини фикер, Исмәгыйль хәзрәт, кылган яхшылыклар кешенең үзенә әйләнеп кайтамы? Дини фикер бу турыда ни дияр? Дини фикердән бу мәсьәләдә шулай. Һәрбер шәхсән кешенең изгелеге аңар кире кайта. Аллаһ Тәала Кур'ан-ы Кәримдә өстәп безгә әйтә, әгәр дә сез Аллаһның шәригатын, канунын үтәп яшәсәгез, шул вакытны Аллаһ Тәала сезнең бу дөньядагы булган мәшәкатьләргә карата ишекләрен ачачак ди. Әлбәттә, ул ишеккә хәтлек барып җитәргә кирәк булачак бит, инде шакып кирергә кирәк була. Ләкин шушы ишекләр ачылачак. Һәм дә моңар ярдәм итә нәрсә? Син яктан изгелек, мәрхәмәтлек кешеләргә карата ачык күңел. Мәсәлән, Аллаһ Субханаһу Тәаланың пәйгамбәре безгә хәдистә әйтә, әгәр дә сине сәүдә вакытында җиңеллек булса, ягъни кешедән теге артык каты тартып теге сәүдәне теге грамлап эшләтмәсәң, теге мизанын куймасаң, Аллаһ Тәала сиңа рәхимлек кыла, эшләрен җиңеләя иншалла. Шул вакытта җәмгыять мәсьәләсендә дә әгәр дә бер халык, авылмы, шәһәрме, алар изгелек белән тулса, аларда теге мусульманнар гына түгел, гомумән бер-берсенә карата мәрхәмәттә, хөкемне саклый торган, җиятне эшләми торган халык тупланып яшәсәләр, мин өстәмә әйтәм, фақат мусульманнар гына түгел, бер җәмгыятьтә төрле милләттә, диндә халык булырга мөмкин. Шул вакытны Аллаһ Субханаһу Тәала шушы халыкка иңдерә тынычлык, иминлек һәм дә ризыкларында бәрәкәт. Менә шунысы мәсьәлә. Бу җәмгыять мәсьәләсенә китергән вакытта. Шул ук вакытта килесе дә, әгәр дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи хадисенә искә карасак, ул әйткән, күпме кеше үзенең ризыгындан, насип булган ризыгындан мәхрүм булды, гынахлары сәбәбеннән дип әйтеп куя. Рәхмәт, хәзрәт, чынлапта уйландыра торган җавап. Ринат, дуга белмим дисең нигә? Яхшылык үзе дуга, бар дөнья яхшылык кылса яктырыр иде дөнья ди шагыйрә Гөлназ Мөхтәсимова. Яхшылык кылу кешене диндә итәме ул? Яхшылык миңа калса иман булдырадыр инде күңелендә. Әйе, менә ул яктырта. Ничек дип әйтим? Мәсәлән, яхшы кеше булу да ул дөреслеккән зур эш, әйме? Ул зур эш. Яхшы, менә кайбер чакта нәрсәдер эшлисең килә, уйлансаң, так, туктале бит, бу булай түгел. Динне дә искә аласың. Дин бу так ярамас нәрсә дип, Әби бабай нәрсә дип әйтте, булай эшләмәскә, тиң нәрсә дип әйтте, булай эшләмәскә. Ул барбер соприкасается инде алар, ул бер-берсе белән бергә инде ул. Теге бәлки без гади телдән әйтәбездер аны, әйме? Дин кешеләре матур итеп шулай әйтәләр. Без инде гади генә кыскартып кына, так бу ярамый, ничек ярамый? Чөнки Коранда шулай укылган, без аны гади инде менә, чөнки Әби бабай шулай әйткән, теге истә калган шулар, әйме? Менә анысы бер яхшылык турында бер фикер әйтәсем килгән, яхшылыкны эшләү генә түгел, яхшылыкны искә алып, аны рәхмәтле әйтү дә зур эш. Чөнки мин бер шулай мисал китерәсем килә. Бер эшкә кергәндә, бер апаң мине танып алды да, танып дип инде яхшы эшләгәнне күрде дә, бирде әзрәк звание, эштә инде банковский сферада. Миңа почти что 5 ел буе шул көнне шалтыраттым, или хат яздым. Юлия Анатольевна, сезгә бик зур рәхмәт. Нигә дип әйтәм? Менә 2 ел элек сез миңа мине эштә күреп, мине бәяләдегез, үскә күтәрдегез дип. 5 ел шулай язып бардым. Вроде ул мелочь, но мин әйтәсем килде, что ул минем өчен зур этәргеч булды. Менә аның күрү, миндә күрү, менә шуңа күрә рәхмәтне эшләү генә түгел, рәхмәтне аңлау да зур эш. Менә шундый фикер әйтәсем килгән. Рәхмәт, Ринат. Хәзрәтебез, дуга белмим дисең нигә? Яхшылык үзе дуга, бар дөнья яхшылык кылса яктырыр иде дөнья ди. Гөлназ Мөхтәсимова шагыйрә, яхшылык кылу кешене динле итәме? Нәкъ сезгә төбәлгән сорау. Яхшылык ул дини кешегә дә, динсез кешегә дә хас мәсьәлә. Әйткәнебезчә, кешенең күңелендә бар фитри иман. Кеше диндә булмаса да ул изгелек кылырга мөмкин. Хәтта хәдисләрдә дә искә төшерелә, әгәр дә кеше бу дөньяда
Аллаһка килмәсә, бер динне дә кабул итмәсә, динсез вафат булса, бу дөньяда ул үзенең изгелеген күреп кала. Бар бит хәрия мәсьәләсендә эшләүчеләр, күпме кешеләр бар. Хайваннарны, табигатны караучылар, алар бер диндә дә булмаска мөмкиннәр. Һәм дә алар бу дөньяда үзенең яхшылыгын күреп калалар. Аллаһ Тәгалә кайтара. Ләкин дә кыямәт көнендә аларның изге эшләре тузанга әйләнә. Ни сәбәптән? Чөнки ахиреткә аларның күңелләрендә иман булмаган. Ышанмаганнар алар ахиреткә. Мусульман кешесе ул бу дөньяда да, ахиреттә дә үзенең әҗр-савабын күрәчәк. Мусульман турында хас Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтеп куя, әгәр дә кешедә тугрылык булса, ягъни кешедә тугрылык дигән мәсьәлә яхшылыкка яту. Яхшылыкны күрү, яхшылыкны ярату, яхшылыкны эшләргә тәгә тырышу. Яхшылыкка бу мәсьәләдә кешедә әшәкелек тәгә ничек әйтелә, бозыклык әсәрләре булмаса, ул аны алып бара нәрсә әлбир. Менә шушы бер-берез арабызда эшләнә торган яхшы гамәлләргә, хуплана торган эшләргә. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу дәвам итә, һәм дә бу кеше шушы изге эшләрне эшләп тормышында йөрсә, кемгәдер елмайды, кем белән бендер ярдәм итте, кемгәдер бурычын биреп торды, кемгәдер мәрхәмәтле булды. Нәтиҗәсендә Аллаһ Тәгалә каршында ул язылачак ди, изге кешеләрнең җөмләсеннән, тугры кешеләрнең җөмләсеннән. Шушы тугры җөмләдән язылгач, ул җәннәтле булачак дип әйтелә. Чөнки аны тормышы, аны йөрәге шушы изгелек белән тулган була иншаллаһу тааля. Шуңарда һичшиксез кешене бу дөньяда әлбәттә ул иманны арттыруга да бара. Икенче яктан, өченче яктан безнең бар шундый бер мәсьәлә, тауфик дигән мәсьәлә. Кеше дингә якыная башлый, нинди булса бер изгел эшлектән, кайсын Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә. Күпме кешене без күргәнбез бар, кайсы намазга басты уразадан соң. Ураза тота башлады, 1-2 көн, анасын тулысынча 30 көн, анасын намаз укый башлады. Күпме күрдек шул кешеләрне, кайсылары мәчеткә, дингә килделәр, мәчеттә ифтар мәҗлесләрен үткәреп. Күпме кешеләрне күрдек, кайсылары садака биреп. Күпме кешеләрне күрдек, кайсы хәйрия эшләрендә катнашып. Күпме кешене күрдек, кайсылары җиниятдә булдылар, алар намазга бастылар, һәм дә нәтиҗәсендә җинияттән киттеләр. Шуңарда изгелеккә әгәр дә Аллаһ Тәгалә бер яктан җиңеләйтеп җибәрә икән, булсын микән садака, булсын микән ул ураза, кемгәдер намаз, кемгәдер ул Куръанны өйрәнү, бар мәдрәсәгә укырга керә шул кешеләр, кайсылары намаз укымаган кешеләр дә кичке бүлекләргә керәләр, нәтиҗәсендә карый, кабынып китә күңеле дингә карата. Шуңарда әгәр дә шунда Аллаһ Тәгалә аша икән, кешегә бер җиңеләйтә икән, күңел йогынтысын бирә икән, ятышлыгын, күңел ятышлыгын бирә икән, бер изгелеккә аңыр тотынырга кирәк. Кешене алып бара дингә. Яхшылыкка яхшылык һәр кешенең эшедер, яманлыкка яхшылык ир кешенең эшедер ди татар халык мәкале. Ринат эшләнгән начарлыкка ничек яхшылык белән җавап кайтарырга өйрәнергә? Бик мөһим мәсьәлә. Әйе, ул бит беләсезме? Ул мин әти өйрәткәндер инде мине. Әти син киресенчә яхшылык эшләди. Аларга бит оят булачак дәйме? Синең ул яузлыктан караганда тагын да көчле оружие була ул ди. Ул чынып та шулай. Менә әҗәткә алганда да берәрсәйме, вакытында алып килми, мин искә төшермим. Мәйтәм, вакыты җиткәч үзе искә төшер, ул бит аңа оят булыр, итер булды дәйме? Әмма да үзен туры әйткәч кызык түгел. Ул аңа зур дәрестә булыр, менә шулай эшләргә кирәк түгел дип. Бу бит кыска гына мисал. Шуңа күрә яхшылык, начарлыкка яхшылык белән әйтсәң, ул сразу җиңү дигән сүз, победа дигән сүз. Менә бу минем тормышның кредосы. Яхшылыкка, начарлыкка яхшы бул, начарлык эшләмә, яхшы эшлә. Менә ул бүтән кеше шулай инде. Менә миңа калса ул чынлап та шулай. Бер дә җиңелдә түгелдер әле ул хәзрәт. Эшләнгән начарлыкка ничек яхшылык белән җавап кайтарырга өйрәнергә, хәзрәтебезнең фикере нинди булыр? Куръан-ы Кәримдә аңар карата аят бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бу шундый душманнар кайсынан ул менә гафу итерлек түгел. Мәсәлән, Абу Суфьян шикелле. Ничә сугышны ул җитәкләгән Абу Суфьян. Иң зур авырлы
мұсылмандарға зор зарар салған соғышлар деп әйтелек. Һәм дә ниһаят Абу Суфиян килә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә динне кабул итәргә. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм башта кабул итми. Күрәсе килми. Бер аят иңдерелә Аллаһ Тәгаләдән, әгәр дә син кешеләрнең яманлыгына изгелек белән кайтарсаң, алар синең якын дусларың әйләнәчәк дип Аллаһ Тәгалә әйтеп куя. Һәм дә Аллаһ Тәгалә әйтеп куя, моңар ирешә алмас иллә дә мәгәр әмәну, кайсылары Аллаһка һәм ахиреткә ышанганнар. Чөнки ахиреткә ышанган кеше ул әҗр савабны көтә, бу дөньяда түгел, ахиретте булачагын. Икенчесе сабару дип әйтеп куя. Сабыр кешеләр. Сабыр бит ул мәсьәлә ашы, аны йотырга бик авыр. Аны йоткач та ашказаны тырмый бит ул. Менә бит ул нәрсәсе бар. Һәм дә улу хаддин азим, ул бийек холыклы кеше дип Аллаһ Субханаһу Тәгалә сыйфатлый. Һәм дә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм менә шушындый бер сыйфатлар була, кайчан ул үзенең дошманнарын гафу итә белә. Һәм дә нәтиҗәсендә ул Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең иң якын сахабаларына, якын дусларына әйләнеп китәләр. Ләкин дә моңар ирешер өчен менә шушы мәсьәләне безгә күз каршыбызда тотырга кирәк. Мин аңа әйтә алмам, җиңел мәсьәлә дип. Ләкин дә аңар ирешеп була. Шул ук вакытта без гадәтләнгән бу дөньяда яхшылыкның нәтиҗәсен бу дөньяда да күрәсебез килә. Ләкин дә ихлас күңелдән эшләнгән эш, аның нәтиҗәсе ахиретта булачак иң беренчесе. Икенче яктан Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтеп куя, сезнең изге гамәлләрегез фәли нәфси, сезнең үзегез өчен ди. Мәсәлән, балаңны тәрбиялисең син. Син теге балаң сине картлыкта карар өчен түгел, сиңа үзеңә рәхәт булаңа теге яхшы тәрбия бирергә, матур кием белән кидертергә. Туганнар белән аралашасың, теге алар сиңа авыр булган вакытында теге ярдәм итсеннәр өчен түгел, сиңа туганнар якын булган өчен син алар белән аралашасың. Кешеләр белән дә яхшы мөнәсәбәттә булып торасың, алар синең турында яхшы сүз сөйләп йөрер өчен түгел, үзеңә сиңа җылмаярга күңелле булып тора. Теге тәмле телле булу үзеңә сиңа күңелле. Менә шул яктан карарга кирәк. Һәм дә инде әлбәттә бу дөньяда кешеләр җиният эшләмәсеннәр, һәм дә кешеләрнең яхшылыгы белән кулланмасыннар өчен бары Куръан-ы Кәрим өйрәтә, таләпчәнлеккә дә, бурыч биргән вакытта да язырга. Икенче яктан сәүдә мәсьәләсендә түгел булырга, үзең эшеңә карата түгел карарга, һәм дә инде әлбәттә үзеңне гамәлләреңә таләпчән булу, һәм дә кешедән дә шушы мәсьәләгә карата сорый белергә кирәк. Әлбәттә басым белән түгел, яхшылык белән. Һәм дә бер кеше изге кеше эшли, ул әйтеп куя шулай: әгәр дә синең яхшы холкың ди, кемдә не дә булса этәрә икән кабахат гамәлләргә, инде бу яхшы холык түгел. Шуңар да яхшы холык дигән вакытта ул теге һәр вакытны елмаеп, бөтен кешене гафу итеп, син арттан китереп типсәләр дә рәхмәтенә әйтеп калу түгел. Ул мусульманлык түгел ул мәсьәләсенә. Әгәр дә инде кеше үзен әхлаксыз тота икән, сине кисәтеп белергә тиешсең. Әгәр дә кеше инде балачага мәсәлән, ничек тә булсын тәртип боза икән, син матур итеп җавап та кайтарга белергә тиешсең. Һәр вакытта үзенең теге фигыле, иншалла. Ләкин менә кешеләрнең авырлыкларын кичерү, аның өчен менә иман, сабырлык һәм дә яхшы холык, бик холык булырга тиеш кешедә. Бар андый ысуллар, ләкин аңар барып ишәргә җиңел түгел. Рәхмәт, хәзрәт. Инде фикерләшү өлешенең финал соравына да килеп җиткәнбез, хөрмәтле фикердәшләр. Ни өчен бу дөньяда мөмкин кадәр күбрәк яхшылык кылырга омтылырга кирәк соң? Ринат, синең җавабың нинди булыр? Ни өчен? Хәзрәт бик дөрес сүзләр әйтте. Менә хәзер уйланып куям да, чынлап та менә яхшылык яхшы эшлибез, ләкин менә мин аны яхшылык эшлим кеше өчен түгел, менә аңа яхшы булсын дип. Менә миңа рәхәт, чынлап та бала үскәндә менә хәзерге вакытта аның үскәнен күрәсем килә, менә аның рәхәт чагын тоясым килә. Туганнарга да гел еш йөрибез. Ни өчен?
чөнки миңа рәхәт алар белән, аларны күрәсе килә. Менә ул яхшылык ул менә син яшисең, ул сиңа яшәргә дәрт бирә, этәргеч бирә. Син менә яхшылыкны аңлагач син яшисең. Менә моның фикере шундый була. Менә яхшылык белән яшәү шул бер роль инде, менә бер җирдә бергә баралар алар. Менә минем фикер шулай. Рәхмәт, Ринат. Хөрмәтле хәзрәтебез, ни өчен бу дөньяда мөмкин кадәр күбрәк яхшылык кылырга омтылырга кирәк? Бар шундый бер хадис, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнеке. Әгәр дә бу дөньяда кешедә шундый бер холык булса, кешене гафу итү һәм дә мәрхәмәтлек, кешегә карата йомшаклык булса, теге каты һәр вакытны теге өстендә басып тормыйча, теге һәр бер контрольдә тоту түгел, әмма ничек тә булса бу теге йомшаклык белән карыйсың син. Эше дә бара, ләкин дә теге каһәрсез дә дип әйтелә. Әгәр дә абынып егылсаң ди, Алла Субхану тәгалә сине тотып кала дип әйтелә хәдистә. Теге егылырлык булмасын өчен. Абынып китәсең, ләкин дә егылмаслык буласың. Чөнки бу дөньяда бездә дә хата булырга мөмкин. Һәм дә иң мәсьәлә бит ул кыямәт көндә килеп басканда менә җавап кайтарга кирәк. Анда да без теге һәр вакытны изге китапларыбыз белән генә түгел, анда гынах капшыклары да булачак бит. Менә шунда абынып киткән вакытта үзебезнең гынах капшыкларыбызга, менә шунда Аллаһ Тәгалә безне тотып калачак, җәһәннәмгә килеп төшмәсен өчен. Шуңар да менә бу дөньяда без изгелекне, без бер-бер арабызда мәрхәмәтлекне кылабыз, Аллаһка карата изге эшне кайтарабыз, намаз, дуасы белән, җәмгыятькә карата аларның хакларын үтибез, үзебезгә карата, гаиләбезгә карата хакларын үтибез, һәм дә нәтиҗәсе ул безгә ярдәм итә. Ахыр сәгате бездә җиңелрәк җавапны кайтарырга иншалла. Рәхмәт хәзрәт, рәхмәт Ринат, белдергән тирән фикерләрегез өчен. Без акрын гына тапшыруыбызның тагын да кызыклырак ахыргы нәтиҗә өлешен аяк басыйк әле. Нәтиҗә өлешен аяк басабыз. Хөрмәтле хәзрәт, хөрмәтле Ринат, нәтиҗә өлеше булайрак башкарыла. Хөрмәтле фикердәш, янәшә утырган фикердәшенә яки бүгенге сөйләшүдән чыгып яхшылык темасыннан яки аның эш тармагына бәйле бер сорау бирергә тиеш. Һәм ул сорауга инде янәшә утырган фикердәше җавап кайтара. Хөрмәтле Ринат, нинди күңелеңне борчый бергән дини сорау бар? Рәхимит, хөрмәтле хәзрәтебез, янәшәңдә моннан да яхшы форсат булмас. Файдалананнан рәхәтләнеп. Ой, рәхмәт. Чынлап та бу сорау мине бик борчыйдыр. Шул блогерлыкта булгач, бик күп мусульман блогерлар бар, яхшы блогерлар әйме бар. Мин аларны псевдо-мусульман блогерлар дим. Менә аларга карата сезнең фикерегез, менә шул фикерегезне әйтегез, мин үземә җавап табачакмын сезнең әйтүегезгә, сөйләвегездә. Рәхмәт, ул яхшы сорау. Чөнки хәзерге вакытта интернет сәхифәләрен ачкан вакытта biz күрәбез, шулар кайсылары дини дәресләр, вәгазьләр, киңәшләр бирәләр, фәтвәләр бирәләр. Шуларның арасында бар гомумән хаталы кешеләр. Кем гомумән адашуга алып баручылар. Мин андыйларны кайр вакытны ачып карасам да, кызыксына фақат аларның фикерләре бу мәсьәләгә нәрсә микән дип. Кая алып бара бу бәндә дип әйтеп куям. Була шулар кайсылары гомумән үзенең эшендә изгелекне алып бара. Ләкин шусы бар. Блогер эшендә бит ул бөтен биргән дәресләр, вәгазьләр алар языла. Ничә дистәгә ел эшли икән ул, аны бөтенсен яңадан карарга була. Һәм дә еш кына була, без аларның хатасы өчен гаять нык тәнкыйтьләп җибәрәбез. Фәлән вакытларда син әйткән идең, шуны кисеп алып, ничек тә булса мәсхәрәләп тә чыгаралар бит инде. Теге кем әйтмешли, аны гыйбәтен, бухтанына кирип, яла ягып та җибәрәләр. Критика ягыннан, кискен караш ягындан. Шунсын искә төшерәсе килә, чөнки менә күп кешеләр бу тапшыруны карыйлар. Кешенең күбрәк изге эшенә карарга кирәк. Менә ул 10 ел эчендә, 15 ел эчендә биргән дәресләрендә күпме файдасын без күрдек. Бәлки кайсыр җирләрдә аның хатасы булырга мөмкин. Бәлки дөрес фикер әйтмәгәндер, яки дөрес тапшыруч төшермәгәндер. Әгәр дә менә шушындый мәсьәләләр килеп чыкса, без аның кимчелегенә карамыйк, файдасы ягына карыйк. Чынлыкта бит инде ул дистәләгән елда күпме файдалы дәресләр алып барырга мөмкин. Шунсы бар. Шуңар да хәзерге вакытта менә мусульманнар ягындан блогер эшләрендә үзен ачыклау, үсү мәсьәләсе бара. Хаталары да була.
Кайсылар мәсәлән психология белән динне бәйләп җибәрүчеләр бар. Психология белән дин белән астрологияны бәйләп җибәрүчеләр бар. Гомумән дин белән тормышны ничек тә булса бер бәйләп үзенең нәтиҗәсен, җавапларын кайтар һәм хаталаналар. Ләкин күп вакытта алар яхшы бер фикердә тапшыручылар бар. Менә шушы яхшылыкка бер игътибар итәргә тиешбез. Була гомумән адашкан кешеләрдә. Аллаһ Тәала аларны һидаяткә күндерсен, ләкин дә бездә бер шундый мәсьәлә бар. Әгәр дә бер кеше дин исеменнән, пәйгамбәр исеменнән, Аллаһ сакласын, Аллаһ исеменнән хаталы белеп алдан хаталы фикер сөйләп бирсә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең хадисендә әйткән, ул үзенә җәһәннәмдә урын әзерләсен ди. Дин мәсьәләсе ул бит катгый гыйлем. Анда үз-үзебездән фикер чыгара алмыйбыз. Һәм дә блогерлар ул яктан үзенең эшләрендә инде аны истә чыгармасыннар иде иншаллаһ. Рәхмәт, хәзрәт. Җаваптан канәгатьме Ринат? Әйе, канәгать, рәхмәт. Рәхмәт, хәзрәт. Хөрмәтле хәзрәтебез, беренче татар блогеры, татар малайга нинди сорауыгыз бар икән? Рәхим итегез, Ринат сезне көтә. Кешеләр интернетны ачкан вакытта сезнең аша бер яңа дөнья күрәләр бит инде. Шушы блогларны, видеоларны төшергән вакытта сездә нинди хисләр, нәрсә күрсәтәсегез килә аларга? Нинди кичерешләр була? Һәм дә нинди төп фикер җиткезәсегез килә? Һәм дә бәлки бүлешерсез киләчәктәге булган максатларыгыз, планнарыгыз турында. Бик кызык сорау. Бик кызык сорау. Бу сорауны мин блогерлыкны алып бара башлаганда сорыйлар иде. Хәзер 9 ел алып барам. Башта сорадылар, хәзер сорамыйлар. Хәзер сорадыгыз. Иң беренче мин үземнең блогны алып бара башлаганда мин үземне түгел, үземнең Мамадыш районының Искешәбия авылын танытмакчы идем. Чөнки җәй буе анда яттык без әйме, аның матурлыгын, табигатен, ләкин ул авыл бер кешегә дә кызык булмады. Аннан соң мин аңлый башладым. Тормыш бара, тәк үзем популяр булсам, авылымда күрсәтәчәкмен, авылымда танытачакмын дим. Шән ташлар килеп чыкты, ләкин менә төп максат иде авылның матурлыгын күрсәтергә. Менә башка кеше дә күрсен, нинди матур безнең авыл, карагыз әле, чишмәсе, тавы, елгасы, өйләре, клублары. Менә шуннан килеп, менә мин татар малай булып килеп чыктым. Икенче төп максат иде татар телен әзрәк интернет дөньясына популярлаштырырга. Чөнки блоглар бар иде, аккаунтлар бар иде, ләкин менә минем кебек сөйләү ягыннан гади генә форматлар юк иде. Менә шундый теләк бар иде. Хәзер инде минем төп язучыларым, алар минем белән менә 8-9 ел. Аларга кызык минем тормышым. Хәзер минем гаиләм бар, хатыным бар әйме. Әти-әниемне шулай күрсәтәм, әби бабаймны сорыйлар, исәнме дип, Аллаһка шөкерме дип. Төп максат инде менә татар гаиләсен, татар малайның, гади татар кешенең тормышын күрсәтергә. Бәйрәмнәрен күрсәтергә, ничек гореф-гадәтләр бәйрәмнәрен үткәрәбез, кайгылы моментларында күрсәтәбез. Гомумән гади шундый гади озын сериал була инде ул, татар малай сериалы. Менә берәйбер дә өйрәтмичә, былай эшләгез, былай эшләгез. Менә минем тормышым, карагыз, менә шулай гына. Кеше әзрәк карагач, теге язалайны матур сүзләр, сезнең гаиләгезгә карап сыкланып торабыз, мисал алабыз. Менә без дә шулай эшли башладык дип, теге пример булып та инде тырышабыз. Былай төп максатлар инде, төп максат, хәзер төп максат гаилә булгач, ничектер татар малай булып калу. Ничек булдым 9 еллар шулай буларга, гади татар малай буларга. Менә төп максат шул. Аллаһ разы булсын, рәхмәт. Җаваптан канәгатьме хәзрәт? Канәгать. Рәхмәт, Ринат. Рәхмәт, хөрмәтле кунаклар, бүгенге тапшыруга вакыт табып килгәнегез өчен, белдергән тирән фикерләрегез өчен аерым рәхмәт. Алла бирсә, файдалары була торган хәерле тапшырулар булсын иде. Амин. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә дә бүгенге фикер тапшыру чыгарылышын караганыгыз өчен улы рәхмәтебезне җиткерәбез һәм кабаттан бүгенге тапшыруда кемнәр катнашканын исегезгә төшереп узам. Дөнья фикерен тәкъдим итте беренче татар блогеры, татар малай Ринат Галиәхмәтов. Дусларым, матурларым, яхшы булыгыз. Менә шушындый матур теләк дөнья фикереннән дини фикерне тәкъдим итте тапшыруыбызның даими дини эксперты, Мөхәммәдия мәдрәсәсе тәрбиячесе, мәркәзебезнең Рөстәм мәчете имам хатибы Исмәгыйль хәзрәт Биккинин. Кадерле җәмәгать, без интернет сәхифәләренә үзебезнең күзләр белән карыйбыз.
һәм дә әлбәттә шушы сәхифәләр белән кулланган вакытта хәләл мәсьәләгә карарга кирәк. Сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип сау булышабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.